Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Йорт түбәсеннән суагу нәтиҗәсендә фатирларда җылылык кимегән һәм күгәрек барлыкка килгән. 6-11 йортында яшәүчеләрнең зарларын Ләйсән Ханова тыңлады. Җәяүле юллардан йөрергә куркыныч Чаллы ТВ телекомпаниясына 52-нче комплекста торучылар мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр зары буенча урынга Мәрьям Файрушина чыкты. Шөгыльләре төрле, әмма телекләре бер кеше бизнес ачып акча эшләү. Чаллыда беренче хәләл фестиваль үтте. Түбәдән су агу нәтиҗәсендә фатирда күгәрек барлыкка килгән, җылылык 16 градуска кадәр төшкән. Шундый зор белән Чаллы ТВ телекомпаниясының кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Юлия Вәлиева Зәп бистәсендә 16-11 йортында яши. Хезмәт күрсәтүче оешма проблеманы әлегә вакытлыча гына хәл иткән, тик йортта яшәүчеләрне ремонтның сыйфаты канәгатьләндерми. Ләйсән Ханова дәвам итә. Гаиләдә 2 кечкенә бала, фатирны су басканнан бирле алар ешрак авырый иде Юлия Вәлиева. Салкын һәм юешлек шулай тәэсир итә дигән фикердә ул. Түбәдән су февральдә дә, мартта да акты дип зарланды шәһәрдәш. Безнең квартираларда 16 градуска хәтле түбән төште температура. Балалар шушылай калын киемдә йоклыйлар да, йөриләр дә, почмакларда күгәрү барлыкка килде. Балалар аны сулыйлар, ширлиләр. Түбәдән су агу аркасында 3нче каттагы башка фатирларда зыян күргән. Түбәдән ага, түбәдән 2 лампочка, кечкенә шул лампочкалардан ага менә монда гадыр. Хәзер кар юк түбәдә. Хәзер пока акмый. Яңгыр яуса ага. Йортка хезмәт күрсәтүче оешма вәкиле сүзләренә караганда, түбәдән су агу турында хәбәр килү белән урынга белгечләр җибәрелгән. Вакытлыча тишекне ямаганнар. Фатирларда һава температурасы нормага туры килә дигән фикердә алар. Әмма көннәр җылыткач, түбәне яхшылап төзекләндерергә ышандырдылар. Течь мы устранили, а более основательный ремонт кровли будет произведен в ближайший месяц при наступлении благоприятных погодных условий, когда у нас будет спокойно можно положить на крыши кровельный материал. Естественно, после проведения всех видов ремонтных работ нашей компании будет рассмотрен вопрос о возмещении ущерба, если это потребуется, если действительно экспертиза выявит, что нам необходимо это сделать для заявителя. Юлия Вәлиева исә һава шартлары яхшырганны көтәргә риза түгел. Идарә итү компаниясына күп тапкыр мөрәҗәгать иттек, файдасы аз булды ди ул. Шәһәрдәш прокуратурага гариза язды. Прокуратурага мөрәҗәгать иткәннән соң Юлия Вәлиевага 1 ай эчендә җавап бирергә тиешләр. Без хәлне алга таба да күзәтеп барачакбыз. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. 79 яшьлек пенсионер социаль хезмәттән баш тарткан. 25 мартта без 52-нче комплекста яшәүче хатын-кыз турында сюжет күрсәткән идек. Беренче катта торучы шәһәрдәш үз тәрәзәсеннән төрле чүп-чар ташлый. Алар шунда җыелып чиреп ята. Әлеге комплекста яшәүчеләр сүзләренә караганда хатын-кыз начар ишетә һәм бөтен кешене дә танымый. Үзе ул малосемейкада яши, аны берничә күршесе карап тора. Пенсионерның башка шәһәрдә яшәүче кызы бар, тик ул Чаллыга сирәк килә ди алар. Безнең иҗат төркеме социаль яклау органнарына мөрәҗәгать иткәннән соң ханым янына социаль яклау хезмәткәрләре килгән. Әмма ул үземне үзем карый алам дип ярдәмнән баш тарткан. Социаль яклау идарәсендә хәбәр итәләренчә, пенсионерның ризалыгы булмаса, аңа кирәкле хезмәт күрсәтә алмыйлар. Әгәр кеше үзен үзе кайгырта алмый дип табылса, гаризаны опекун яки туганы тапшырырга тиеш. Әмма мондый карар бары тик судта гына кабул ителә. Кешеләр өчен уңайсыз һәм куркыныч юл. 52-нче комплекста яшәүчеләр Мәскәү проспекты буенча урнашкан җәяүле юлның җайсыз булуыннан зарлана. Зебра аша узар өчен шәһәрдәшләр авыш юлдан үтәргә мәҗбүр. Өстәвенә аны чистартмаганнар да. Бу проблеманы тагын да кискенләштерә. Урынга Мәрьям Файрушина чыкты. 52-нче комплекстан 27-нче комплекска алып баручы җәяүле юлы буенча көн саен йөзләгән шәһәрдәшебез уза. Тик юлы гына уңайлы түгел, ул авыш итеп ясалган. Өстәвенә чистартылмаган да. Баскычлап ясалса инде ул более-менее булыр. Монда менгәндә балалар белән коляска белән, шона белән йөриләр кеше. Ну, я сбоку стараюсь, потому что я старая. По наклонной неправильно. Ну так, до этого чистили, а эти дни почему-то вот так. Куда нам деваться?
Бу юлны 2017 елда Мәскәү проспектына капиталь ремонт ясаган вакытта салганнар. Ремонт эшләрен башкарган Трест Комдорстрой оешмасында аңлатуларынча, җәяүле кишегә илтә торган юлның авышлыгы нормага туры килә. Аны яңадан ясамаячаклар. Ступени там не сделать, что ступени будут перепады. В пределах допусков уклон там небольшой. Если будет муниципальное предприятие обслуживать, как положено, тротуары, посыпать, значит, зимой песком или чем-то и чистить от снега, там вопросов никаких нету. Безнең иҗат төркеме әлеге урынны төшереп киткәннән соң җәяүле кишүенә илтүче юлны чистартканнар. Мәргән Файрушина, Сергей Вильданов, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Чаллыда бу атнада бер генә грипп йоктыру очрагы да теркәлмәгән. ОРВИ, ягъни кискен сулыш юллары авырулары йоктыручылар да кимегән. Роспотребнадзор идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, Чаллыда соңгы атнада 2200 тирәсе кеше авырып табибларга мөрәҗәгать иткән. Бу алдагы атна белән чагыштырганда 17,5%-ка кимрәк. Чаллыда беренче хәләл фестиваль үтте. Эврика мәдәният үзәгенә шәхси эшләрен башлап җибәрүче мөслимәләр җыелды. Аларның күбесе үз продукциясын халыкка тәүге тапкыр күрсәтте. Шөгыльләре төрле, әмма телекләре бер: кеше бизнес ачып акча эшләү. Әмма моны каян башларга, кемнән ярдәм көтәргә? Хәләл фестның максаты яшь эшмәкәрләрне сату осталыгына өйрәтү. Тулырак Рима Султанова сюжетында. Кием салым, азык-төлек, иҗат, флористика һәм тагын әллә күпме товарлар һәм хезмәтләр. Күргәзмәдә 20 яшь эшмәкәр катнаша. Аларның күбесе өйдә генә эшли. Шуңа күрә продукцияләрен әлегә якыннары гына белә. Һәр кешенең үзенең шөгыле бар. Шуны без күрсәтергә телибез. Менә мин үзем чәчәкләр ясыйм. Шушындай композициялар иҗат итәм. Шул һәрбер таҗы, яфрагын кулдан эшлибез. Хатын-кыз бит инде бөтен нәрсәнең башлангычы ул. Хатын-кыз барысын да белергә тиеш. Ул иренә терәк тә булырга тиеш, бизнеста да ул белергә тиеш. Асия Бәдретдинова беренче хәләл фестиваленең төп оештыручысы. Ул мөселман киемнәре кибете хуҗабикәсе. Лекеге укытучыга эш башлап җибәрү җиңел булмаган. Шуңа күрә аның яшь эшмәкәрләргә ярдәм итәсе килә. Шөгыльне уңышлы бизнеска әйләндерергә, сату осталыгына өйрәтергә. Бу фестивальнең төп максаты. Күп кенә вакытта хатын-кызлар эш таба алмый. Яки эш хакы түбән дәрәҗәдә, ризасызлык белгертә. Әмма ләкин безнең хатын-кызлар уңган, тырыш, эшчән. Мин үзем инде җитәкче буларак һәр вакытта да чит илләрдә йөрим. Һәм андагы халыкны һәм андагы яшәешне чагыштырам да, бездә хатын-кызлар белән, менә җир белән күк арасы, бездә эш белән үскәннәр эш яраталар һәм эшсез яши алмыйлар. Яшь эшмәкәрләр товар җитештерә, әмма сата алмыйлар. Наилә Җиһаншин әйтүенчә, мөселманнар берлеге хәзер шул сорауны хәл итә. Төрле җирләрдә сату оештыра. Бу Татарстанга түгел, Россия шәһәрләре, хәтта чит илләрдә булырга мөмкин. Социаль бизнес проекты буенча Чаллы мөселманнарында ярдәм күрсәтеләчәк. Рима Султанова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Алдагы елларда Татарстанда кайсы җәмәгать урыннарын төзекләндерергә кирәк? Дәүләт хезмәтләре порталында яңа онлайн сораштыру башланды. Бу турыда парклар һәм скверлар дирекциясе хәбәр итә. Исемлектә республика буенча 191 объект бар. Алардан тыш һәр кеше үз вариантын да тәкъдим итә ала. Чаллыда исә якын киләчәктә ГЭС бистәсендәге мәдәният һәм ял, Гренада паркларын төзекләндерү планлаштырыла. Шәһәрдәшләребез тагын кайсы урыннарны яңарту кирәк дип исәпли. Үзләреннән сорадык. Азатлык мәйданын тоже әйбәтләп эшләп бетергә кирәк яшьләргә. Үзебезгә ял итәргә дә кирәк бит инде. Ничә еллар буе эшләнмәгән килеш тора. Безнең шәһәребездә романтиклар бульвары бар. Шул бульварга мәхәббәт җитми. Гренададан ясарга. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Приглашаем на весенний форум здоровья и красоты и специализированные всероссийские выставки «Спорт, отдых, туризм», санаторно-курортное лечение с 3 по 7 апреля в выставочный центр «Экспокама», Оргкомитет 470102. В медицинском центре «Осанна» обследование и лечение по 11 направлениям. Оперативное лечение, УЗИ всех органов, комфортный стационар, современная лаборатория.